саяхат итәргә, диңгез буйлап йөзәргә, Ақтауына менергә, нарзан һавын эсергә, кипаристар күрергә, бер күрәһе тигәндәргә, күргәнем бар дөергә. Ах, нинди бәхет ул сәяхәт, көньякта кояшта кызына. Ах, нинди бәхет ул сәяхәт, диңгезнең һавында коена. Аннан аппак кыштарда, кардарга, бурандарда, иккә төшә халкындарда, булганда көньяктарда, бикешелгән сактарда, хәтер канаттарында, киләм йылы яктарга, булганда хыялдарда.